Ehking şeflere, tatar yaşlara, alga barabız, birge biz buldurabız. Ehking şeflere, tatar yaşlara, alga barabız, birge biz buldurabız. Illarimiz tinch, ko'klarimiz har vaqt oyoz bo'lsin degan tilakda boshlaysi kelib bugungi topshiruvimizni 22 iyun bizning elimizda dahshatli sug'ish boshlangan kun. Ortiq sizga berilmisha bordik, bizning bilan bu dahshatlar boshqa qavatlanmasin deb tilisi kelib. Salam yoshlar, efirda yoshlar to'xtalishi ham biz boshlaymiz. İşitsin varlık alem. Jayın balalar, yoshlar avulga oshiga deb aytsalar da, men bu sizlar bilan bek kelishib o'tmayman. Chunki avulda yashovchilar kirisincha shaharimizning eng motor o'rinlarini ko'rib qolirga deb Qozonga oshigan. Direkte bugün, çünkü 23 iyun Qozonda Sabantoy. Mana ko'rasiz, xalqning ko'pligi. Balasiti uyushtirgan Sabantoy nechta ko'zda ekan? Bu turda to'liq Gulnoz suylar. Selam yigit kızlar. Sabantoyni ululargına yarata deb o'ylaysizmi? Siz bekni yolg'ishasiz. Onu bolalar da mine degan itib bayram etalar. Bugun Balasiti uyushtirgan Sabantoyda bizda bo'lib qaytdik. Biz balalar Sabantoyun, Balasiti Sabantoyun 6-cı tapqır uyushtiramiz. Bu indi bizning balalarning, әти-әниләрнең иң яраткан бәйрәмнәрнең берсе. Biz аны ел сайын şu шәһәрнең үзәгендә уздырабыз, uyushtirабыз. Балалар чыгыш ясый, татарча җырлыйлар, татарча бийләр. Быел biz аны türlü milletler arasındагы дуслык темасы белән бәйләдек. Чөнки безнең балалар бакчаларында төрле милләт балалары укый. Греклар да бар, Канададан килгән балалар да, татарлар, руслар, төрле милләт балалары. Шуңа күрә бүгенге безнең бәйрәмебездә дә без төрле милләт телләрендә җырлаячакбыз. Һәм инде Сабантой ул шуннан да шундый берләштерә торган дуслык бәйрәме һәм гаилә бәйрәме. Шуңа күрә бүген бергә җырлап, биеп, күңел ачып бәйрәм итәбез. Balasitiga yürüyüşü bağlar tanılgan artistlar bilen bir rətten rəxətlənib özlərinin sürətlərini göstərdilər. Jırladılar, biydiler, türlü muzika quralarında oynadılar. Kızlar selam. Aytыңыз әле, siz нинди бию коллективиннан? Нинди бию башкардыгыз siz бүген? Шәл бәйләдем. Ничексез сезгә гомумән Сабантой ошыймы? Рәхәт yol өчен барлык мөмкинлекләре тудырылган иде. Ял итәргә килүчеләрне тәмле чәй, чәкчәк, татлы мамык, туңдырма белән сыйладылар. Теләге булган һәркем балчыктан эшләнмәләр, рәсем ясый, тәкыялар, плезекләр үрә алды. Төрле тәҗрибәләр ясады һәм уеннарда катнашты.
ничек? Исемем Мәрьям. Әйт әле, бу чарада син беренче генә тапкыр катнашасыңмы? Кемнәр белән килдең? Әти белән, апама белән, Дүәни белән. Син монда чыгыш ясадыңмы, җырладыңмы, биедеңме? Мин җырладым, бийдем. Ошыймсың син әлеге чарада? Кызыкмы? Әйе. Киләсе елга тагын киләчәксеңме? Әйе. Балалар булган җирдә һәрвакыт күтәренке кәеф һәм күңелле атмосфера. Бала Сити оештырган Сабан туйда чын мәгънәсендә искиткеч милли рухлы шәп чара булып истә калды. Сабан туй турында сүз башлаганбыз икән, дәвам итик. Нинди Сабан туйны көрәштән башка күз алдына китереп булсын ди инде. Һәм минем янәшәмдән дөнья буенча кубок иясе, Татарстан чемпионы, Россия чемпионы Булат Мусин. Сәлам, Булат. Сәлам, Азилә. Булат, бүген безнең бит инде Казанда Сабан туй. Син көрәшәчәксеңме? Алла бирсә, Аккош күлендә көрәшергә җыенам. Без сиңа уңышлар теләп калабыз бу очракта. Рахмәт. Булат, менә ничек итеп син көрәш юлыңны башладың? Менә шул турыда бераз ишетәсе килә синнән. Көрәш белән мин бала чактан ук көрәшәм инде, әти күбесенчә Сабан туйларда көрәштерә иде. Дөресен әтиң дә көрәшә. Юк, семьяда мин үзем генә көрәшә. Бердән-бер. Әйе, бердән-бер көрәшә. Соңыннан инде мәктәпне бетергәч, 12нче елда Акбаш көрәш сараенда теге профессиональ рәвештә көрәшә башладым. Шулай итеп көрәш дәвам итә. Безнең 2 баллык алымны Булат Мусин яулады. Хәзер вакытта мин укып бетердем. Казан авиация университетын укып бетердем. Хәзер вакытта шулай ук Акбаш көрәш сараенда персонально тренировать итәм дисәм була инде. Шул ана рәхәтлек балалар белән эшләп алган. Миңа көрәш бала чактан ук ошый иде инде. Аның теге зрелищность, динамика миңа бик тә ошый һәм шуның өчен тартадыр дип уйлыйм мин. Шуңа да әле безнең теге националь төр бит инде ул. Шунысы да влиять итәдер дип уйлыйм. Шулайрак инде. Нинди исемнәрең бар? Хәзер вакытта мин штаб Татарстан, 2 тапкыр Россия, шулай ук дөнья кубогы иясе, татарча көрәш буенча спорт стасы һәм Билбау көрәше буенча да спорт стасы. Менә нинди күп исемнәр. Һәм менә безнең яшәп тотылышын караучы дусларыбызга син нинди теләкләр әйтер идең, әгәр дә аларның чынлап та менә шулай көрәш белән шөгыльләнәселәре килә икән? Һәрбер яшьләргә шулай ук спорт белән шөгыльләнергә киңәш итәр идем. Профессиональ булмаса да үзең өчен шөгыльләнергә кирәк дип уйлыйм. Бигрәк тә егетләргә, чөнки әгәр дә егетләр сезнең дә менә Булат кебек менә шундый формаларга ия буласыгыз килә икән, рәхәтләнеп көрәшегез, спорт белән шөгыльләнегез, бигрәк тә җай айларында. Рәхмәт, Булат, без сиңа инде бүген шушы көрәштә, шушы чемпионатта уңышлар теләп калабыз. Тапшыруыбыз дәвам итә. Сәлам, дуслар. Сез яратасызмы тәмне ашарга? Мин бик яратам. Иң яраткан ашамлыкларның берсе татар милли ашамлыклары. Шуңа күрә яшьләр тукталышы татар шеф бәйгесендә. Бу инде бәйге социаль шәһәрләрдә килеп чыкты. Иң беренче ВКонтакте төркемендә, аннан соң инде безгә Инстаграмга мөрәҗәгать иттеләр. Татар Family аккаунтына әйдәгез безнең белән бергәләп шундый татар шеф дигән конкурс үткәрик әле. Моның төп максаты безнең беренчедән татар хуҗабик икәләрен әсәп пешергән белер өчен, әмитеге аңлар өчен, татар рецептларын популярлаштыру өчен. Монда хәзерге вакытта менә 160тан артык кеше катнашты. Җиңүчеләр инде төрле төбәкләрдән, Араб Эмиратлардан да булды, Калужская областынан төрле төбәкләрдән булдылар. Җиңүчеләрне монда Казанга чакырып, алар инде нинди ризык белән катнашканнар, монда уже әзерлиләр. Менә шулай күңел итеп кичне үткәрәбез дип уйлыйбыз. Катнашучылар безнең яраткан миллиош суларыбызга яңа сулы шырып бөтенләй оригиналь ризыклар тәкъдим иттеләр. Мин заманча Заманча из пешпакаров? Это как? Нәрсә белән ул? Без мяса, что ли? Современный спичмак без мяса. Побольше сыра и нормально. Но рецепт не сокращенный. Из чего рецепт? Заманча из спичмак текло.
Bizning traditsion qishloqlarga ayshi qomat qo'yilgan. Shu bilan amini ko'rasiz. Хэштег «Щупресses» просто. Просто «Щупресses», я понял. Сыгыр попробуем? Сыгыр, все. Ну, остальное расскажете, приходите. Аплодисменты Верзеев, рахмет. Айгөл сәлем. Син нишләп бу бәйгедә катнашырга булдың? Мин бик пешерергә яратам. Шуңа күрә үземне сынап карарга булдым бу катнашуда. Син бүген нинди рецепт белән, нинди ашамлык белән килдең? Бу минем әбинең рецепты. Умаш ашы мин бик яратам шул рецептны. Шуңа күрә менә аның белән катнашырга булдым бу конкурста. Соңгы көрәштә профессиональ поварлар да чыгыш ясады. Алар үзләренең кул осталыгын күрсәттеләр. Ахырында безнең хуҗабикләрнең шундый тәмле ризыклар килеп чыкты. Сезнең дә бу тәмле эшкәләрне ашап карасыгыз килдеме? Димәк, киләсе елда бу бәйгегә килмичә калмагыз. Кем кайда? Менә безнең хәбәрчебез Зөлфия Булгар туган тел форумында. Биредә яшьләр нинди мастер-классларда катнашкан, кемнәр белән күрешкән? Буларның барысы хакында алдагы сюжетта. Сәләт кабаттан изге Болгар җирләренә әйләнеп кайтты. Быел елда үтүче Болгар туган тел форумы үз эшеннән 500-дән артык катнашучыны җыйды. Бу лагерьдә мин икенче тапкыр инде һәм икенче тапкыр килгәч тә миңа һәр вакыт медиа үзегеннән бүлек эшли, алар көндә видео төшерәләр дә һәм аннан соң кичке чорда күрсәтәләр. Һәм шул видеода безнең фотографиялар, шул бөтен моментлар күрсәтелә. Болгар туган телгә килгәч, бу елны мин дусларымны, әйдәманнарымны күрергә бик шат идем. Мин хәтерлим, ничек мин кердем, алар мине каршы алды, без кочакланыштык, күрештек, сөйләштек һәм бу мизгел иң кабатланмас иде. Интеллектуаль уен ябалак. Менә күңелемә шуның хәтле үтеп кергән, ул әйдәманнар. Әйдәманнар сәл кешеләр өчен тырышалар, монда шабалар, тигендә шабалар. Менә үзләре турында уйламайлар, иң беренче чиратта аларның уйланында сәл кешеләр. Миңа монда бик остаханәләр эшли. Чөнки безгә монда киләләр иң профессиональ кешеләр һәм алар безгә бик мөһим мәгълүматны бирәләр. Мастер-класслар димәктән алар чыннан да бик кызыклы иде. Рәсем ясау белән музыкаль инструментларда уйнау гына ни тора. Минем алан ул Саками. Саками ул кояш, нур, яктылык һәм иҗат белән ассоциацияләнә. Саками күк һәм күк җисемнәре белән бәйләнгән. Шуңа ул караңгылыкның капма каршысы. Минем аланым Зеланд аланы. Зеланд юкка гына башкалабыз Казанның гербында урнашмаган. Аның тамырлары борынгы төркиләргә һәм болгарларга тоташа. Күптәннән бирле ул көч, рух һәм саклау символы булып тора. Безнең аланың символы ул арагил. Арагил күп төрки халыкларда гаилә белән, йорт җыллыгы белән бәйле. Шуңа күрә безнең аланыбыз да бик тату һәм зур. Без канатлы баш, без тату һәм дус алан. Без Болгар туган телнең патшалары булып торабыз. Канатлы баш шикелле. Soft Skills Bilar Forumda күрешербез! Опа, опа, безнең аланның һәм опа, опа, күзләребезгә кара. Опа, опа, Болгар туган телдә. Опа, опа, Зеландага бара. Оп, әйдә, әйдә, оп, әйдә бергә, оп, әйдә, әйдә, батата кушыл безгә, оп, әйдә, әйдә, оп, әйдә бергә, оп, әйдә, әйдә, батата кушыл безгә, оп.
Болгар туган тел аланы ул гаилә. Бәхет. Бердәмлек. Яңа дуслар. Җылылык. Шатлык. Безнең икенче йортыбыз. Милли уеннар тәрбия хәзинәсе. Нәкъ менә шушы исем астында Акалфак иҗтимагый оешмасының чираттагы күчмә утырышы булып узды. Әлеге чарада Татарстаннан һәм Россия төбәкләреннән 100дән артык вәкил катнашты. Алар милли уеннарны барлау, саклау һәм балаларны тәрбияләүдә куллану турында сөйләштеләр. Чарада катнашучыларны гармон тавышы, җырлар, милли ризыклар белән каршы алдылар. Карадуган балалар бакчасына йөрүче сабыйлар үзләренең йолаларны белүләрен күрсәттеләр. Ыштыларда китерәк, башма килеп кундылар. Чараның тагын бер үзенчәлеге балачак музеен ачу. Анда төрле вакытларга караган милли киемнәр, курчаклар, уенчыклардан кала тарихи экспонатлар да бар иде. Һәр экспонатның үз тарихы. Аларны топларга авыл халкы бик нык ярдәм иткән. Балалар инде онытыла барган тула басу йоласын һәм ул вакытта уйналган уеннарны күрсәттеләр. Ашаганда клавын селкенеп торсын, эшләгәндә йөрәгең селкенеп торсын. Кул белән эшлисең, баш белән җавап бирәсең. Булыр микән бу тула, булмас микән бу тула. Бу туланы басып беткәч уйнап алырга була. Уйна итәсез, мине җырым 3 көнә. 3 көннән булсана мине үземне кичкенә. Бу тула басу йоласын башта үзебезнең авыл җирлегендә яшәүче сугыш ветераны булган Тәскирә әби безгә шул вакытта нинди уеннар уйнап үскәннәрен сөйләде һәм инде шул уеннарны барлап, шул уеннарны сайлап алып, шушы тула басу йоласында уйналганнарын гына калдырып, шушыны күренеш әзерләдек. Һәм инде шушы йолада балалар шулай ук уеннар да уйныйлар һәм шул вакытта хезмәткә мәхәббәт уята аларда. Шушы юн белән аларга танышу үзләренә шундый кызыксыну уятты. Әле һаман да шул уеннарны, элекке уеннарны эзләүне без дәвам итәбез. Аны белән тоталып калырбыз дип уйламыйм. Чөнки ул уеннар кызыклы, аларга бик кызык. Танышалар, өйләренә кайткач та уйныйлар, әниләрне, әбиләрне, бабайларны сөйлиләр. Шуңа күрә бу йолалар белән эшләү, уеннар белән эшләү бик зур эш дип саныйм мин. Һәм алда да шушы эшне дәвам итәргә дип уйлап торабыз. Киләсе тукталыш Балтач районының үзәк китапханәсе иде. Китап балаларга күркәм тәрбия бирүдә иң мөһим һәм әһәмиятле ярдәмче булып тора. Бөрбаш авылында эшләп килүче балалар бакчасына йөрүче сабыйлар да милли уеннарны бик яратып уйныйлар. Мәкальләрне бик әйбәт беләләр икән. Уеннарсыз менә без балага тиешенчә тәрбия бирә алмыйбыз. Менә безнең апрель аенда 2нче Бөтендөнья татар хатын-кызлар съезды булды. Анда без нәкъ резолюциягә 7нче пункт итеп уеннарны алдык. Бала хәрәкәтчән булырга тиеш, бала хәрәкәттә булырга тиеш. Аның гомумән гәүдә үсешенә, физик үсешкә дә, шуны ми үсешенә дә бөтен яктан да бала хәрәкәттә булырга тиеш. Ә ул бары тик уеннар белән генә. Безнең көне буе бала уеннар белән, ул эшне дә уен итеп башкарырга без тиешбез, аның белән уен формасында бирергә тиешбез. Менә шуңа күрә уеннарны үсешенә китерергә кирәк. Менә иң авыр, әле мин Балтачта үзләре дә әйттеләр, иң авыр тема уеннар икән бүгенге көндә дип. Иң авырлык әзерлек авыр бара, чөнки уеннарны кире кайтару бик авыр. Уен белән тәрбияләү өчен без уенга ныклы игътибар итәргә булдык. Безнең бик күп әле вакытлар үтәр, уен. Уенны ныклап өйрәтергә кирәк балаларга. Җәй, якшәмбе, яшьләр әлбәттә инде ял итә, ә иң яхшы ял чыганагы ул әлбәттә яшьләр туталышы. Һәм без тапшырыбызны дәвам итәбез. Илһамлык сәхифәсенең бүгенге иҗади кунаклары Татарстан һәм Идел буе регионнарында иң популяр музыкантлар булып саналучы прогульщики рок төркеме. Сочидагы Олимпия уеннары,
Казанда узган универсиада, су спорты түрләре буенча дөнья чемпионаты. Һәр чарада прогульщики үз исемен калдыра. Nothing I can see but you to dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. Keep dancing, can't stop the feeling. Прогульщики төркеменең 9 еллык тарихы бар. Шушы вакыт аралыгында алар Казанда 2 сольный концерт бирергә өлгерә. Егетләр үзләре иҗат иткән җырларны да чит ил башкаручыларына каверда башкара. 1 сентября каждого года мы отмечаем день рождения группы. И вот в этом году группе исполняется 9 лет. 9 лет нашего творчества, но оно не всегда было коммерчески успешным, потому что в самом начале мы были студентами, и это было больше как хобби. Поэтому и название оттуда, с студенческой скамьи. Прогульщики думали, чтобы такого придумать, чтобы народ запомнил. И в итоге так и не смогли отказаться от этого названия. И когда уже стали часто выступать, зарабатывать своей музыкой, уже решили его не менять. Поэтому такое школьное название у нас осталось на данный момент. Белеме буенча талантлы егетләр инглиз теле укытучылары. Төрле концертларда катнашып, дәрес калдырсалар да, сессияны вакытында яба торган булганнар. Нишлисең? Укытучылары булачак музыкантларга ташлама ясаган. Менә безнең тамашачыларыбыз бәлки сезнең белән әле таныш та түгелдер, ләкин шушы инде интервьюны караганнан соң сезнең иҗатыгыз белән якыннанрак танышасы киләдер. Сезнең фикерегезчә, аларга кайсы җырдан башларга кирәк, кайсы җырны беренче тыңларга кирәк? Самая лучшая песня — это новая. Новая песня всегда нам нравится больше, чем старые, потому что мы не хотим останавливаться на каких-то песнях, которые мы написали до этого. То есть всегда хочется делать новое, всегда соответствовать духу времени и интересам и нашим, и интересам наших зрителей. А начать знакомство с группой я советую с странички в Инстаграме, потому что там наша жизнь, там повседневная жизнь, наши интервью, разные какие-то тематические прикольные видео, которые мы снимаем, и нам нравится. Вот Илья у нас занимается страничкой в Инстаграме, и я считаю, что он очень креативно ее ведет. Так что начать знакомство лучше с нее. Сәхифә безнең исеме Илһам Лайф. Гадәттә сезне нәрсә илһамландыра һәм илһам кайсы вакытта килә? Пишем песни с Ильей, и нам очень нравится писать вместе, потому что у меня достаточно не творческий подход к материалу. То есть я больше практик. То есть я сижу с гитарой, за компьютером, у нас дома что-то вроде маленькой студии, где мы делаем демо-наброски, потом уже все это переписываем уже в хороших студиях. И для меня это больше не вдохновение, а время потраченное, усидчивость какая-то. Тогда я могу что-то придумать, что-то сделать, уже показать Илье, где уже начнется как раз голое творчество. Я черпаю вдохновение из музыки, из всего, что вообще меня окружает. Какие-то эмоции, которые вызвались, например, в магазине от какого-нибудь, так скажем, неудобного случая. Сез бик хәрәкәтчән егетләр, спортка урын калдырасызмы? Гомумән, бала чакта, мәктәп елларында футбол уйный идегезме? Андый вакытлар булдымы? Работа на сцене, хочется выглядеть презентабельно. У нас очень узкие костюмы, в них надо влезать. Да, поэтому, когда можем, стараемся, просто занимаемся фитнесом в свое удовольствие, без каких-то перегрузок. Но на самом деле самое интересное — это выступать на концерте, потому что тратишь неимоверную кучу калорий, когда прыгаешь, выступаешь час, потом выжимаешь костюмы. Так что для нас сцена — это спорт, они идут нога в ногу. Дальнейшие планы нашей группы — это выпустить полноценный, полноформатный альбом, выпустить пару клипов, которые соберут миллионы просмотров на YouTube, и развиваться в творчестве в полном, так скажем, объеме. Һәм инде безнең яшьләр тукталышын караучы дусларыбызга сезнең теләкләрегез. Друзья, делайте то, что вам нравится, и вы обязательно достигнете успеха. А мы поможем вам хорошей музыкой. Начнется
мечтой. Силы на исходе, сражайся. История пишется тобой. В погоне за мечтой. В погоне за мечтой. Җәйегезне күңелле һәм рәхәт итеп үткәрегез. Ә бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән мин Айзилә идем. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. And I want this, tell me if you want this, baby, do you want this? Baby, when you got this, love me in a tank top, I can make it topless. And you wanna try me, baby, will you try me if you wanna cop this? Don't go away, don't go